Сәлам дуслар, сез Мәйдан каналында лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Һәм бүген аны мин, Лилия Хәйруллин алып барам. Октябрьнең кыл уртасына җиттек. Димәк, хит парад җиңүчесе исемен белергә дә күп калмый. Шуңа күрә тавышларыгызны кызганмагыз. Хәзер үк Мәйдан ТВ сайтына кереп тавыш бирегез. Ә без башлыйбыз. Узган атнада Мәйдан каналы укытучылар көне уңайыннан Казанда гаҗәеп матур концерт оештырды. Анда Рамилә һәм Рамил Харитдиновлар да катнашты. Әле дә концерттан алган хис-кичерешләр белән йөрим. Күптән мондый җылы, ихлас концертта чыгыш ясаганыбыз юк, диде Рамил. Сүз уңайыннан укытучыларга багышланган концертны сез тиздән Мәйдан каналында күрә алачаксыз. Dibe yürek, yaşar eşin jirde. Tiksin girek, tiksin diye. Dibe yürek, yaşar eşin jirde. Tiksin girek. Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların izler eşin gözüne girek tüterge Tiksin diye Dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin girek Tiksin diye Dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin girek Aşağılarda matır ünler üsse yemli şeylerine Şevşekleri atsın eşin sular girek siberge Tiksin diye Dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin girek Tiksin diye Dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin girek Başlar irten sayrı kunup dalga direkke Kış günelin anlar eşin mınlar girek yürekke Tiksin diye Dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin girek Tiksin diye Dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin girek Дуслар, лайыклы хитнең октябрь айында минем башкарудагы хыялда җыры да катнаша. Бу җырның көен Җамалхан, сүзләрен Миләүшә Әфләтунова иҗат итте. Хыялда җырым өчен тавыш биргән һәркемгә рәхмәтемне җиткерәм. Ә хәзер инде дәртле җырыма төшерелгән клипны карарга һәм минем белән бергә биергә чакырам.
хит тапшыруының кунагы татар эстрадасының яшь, шибәр, талантлы, моңлы җырчысы Зәринә Хәсәншина. Сәлам, Зәринә. Сәлам, Лилия. Сәлам, хөрмәтле тамашачылар. Ничек кәефләрең? Сөйләп кит әле тамашачыларга. Нинди кызыклы яңалыкларың бар? Кәефләрем бик яхшы, Аллага шөкер, Лилия. Дөресен әйткәндә, шушы көзге депрессия әле миңа барып җитмәде. Аллага шөкер, шуңа мин инде яңалыкларга килгәндә иҗатка бирелеп эшлим дигәндәй, берничә җырым менә хәзер эшләү дәверендә. Алла бирсә алар инде бераздан чыгырлар дип өметләнәм. Минем уйлавымча, көзге депрессияга бирелмәс өчен, әлбәттә, нәрсә беләндер шөгыльләнеп торырга кирәк. Әлбәттә. Һәм мин синең өчен бик шат. Ә менә сәхнәгә килгәндә образларың бик зәвыклы. Әйт әле. Сер түгелме, үзең уйлап табасыңмы, әллә инде имиджың өстендә эшләүчеләр бармы? Юк, барсында үзем уйлап табам. Син дә шулайдыр инде ул. Мин дә менә интернет челтәрләргә кереп китәбез дә, барсында карап, кайсыдыр җирдән кулын алам, кайсыдыр җирдән ничек дип әйтәм, өске җирен, аскы җирен, менә шулай җыела бер образ һәм ничектер үзенә күрә бер оригиналь булып чыгадыр дип уйлыйм инде. Менә социаль челтәрләргә килгәндә шуңа игътибар иттем. Син туры сүзле кеше. Әйт әле, бу яхшы сыйфатмы, әллә юкмы? Кыенлыкларга очрыйсыңмы? Әлбәттә, туры сүзле кешене бик яратып бетермиләр инде ул, чөнки ул гадәттә дөресен әйтә. Мин үземне 100% әле туры сүзле дип әйтә алмыйм, ләкин ачуымны чыгарсалар әйтәм, әйе. Бу бер караганда бик яхшы сыйфаттадыр дип уйлыйм, чөнки инде ялганга караганда дөресен әйтсәң яхшырактыр ул. Мин сине бик аңлыйм. Мине дә кайчак шуның өчен яратып бетермиләр. Туры әйткән өчен. Менә иҗат турында тагын сөйләшеп китик. Элеккеге җырларны яңартып җырлауга ничек карыйсың? Бик яхшы карыйм һәм без моны ничектер тиештәдер дип уйлыйм. Хәзерге артистлар ретро җырларны, кеше ишетмәгән элекке композиторларның җырларын менә без хәзер шундый яңача стильдә эшләсәк, ул бик яхшы булыр иде татар эстрадасы өчен, татар мәдәнияте өчен дисәң дә була. Һәм мин үз репертуарымда әлбәттә мондый җырларны кертергә тырышам. Мин синең белән бик килешәм, үзем дә шулай эшлим. Зәринә, әйдә Мәйдан каналы тамашачыларын сөендереп алыйк әле. Берәр җыр башкармасын микән? Әйдәгез, инде көз булгаштын берәр көзге моңсу җыр җырлыйсы килә. Шуңа күрә сыңлама җырын җырлыйм әле мин Рамил Минтияр репертуарыннан. Күңелемдә моңнар дәртле җырлар, йөрәгемне дөрес аңлада. Гомер язым шау чәчәктәле, сөйгән ярым килсин сыңлама. Яфрак бәзләр җитте көзләр, мәхәббәт ул көздә сынала. Язларда да көзләр кабатлана, сөйгән ярым килсин сыңлама. Афәрин, Зәринә, бик зур рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Менә бер сорауым бар име. Бу сорауны бирмичә булдыра алмыйм. Зәринәнең йөрәге бушмы? Минем уйлавымча бу сорау күпләрне кызыксындыра дип уйлыйм. Бу сорауны инде көн сайын диярлек туганнар да биреп тора, әни дә биреп тора. Дөресен әйткәндә, яшь барган сайын бигрәк тә юк, әлегә йөрәгем буш дисәм дә була. Егетләр, сезнең шансларыгыз бар. Менә идеаль ир образын сурәтләп бир әле. Нинди ул синең өчен идеаль ир-ат? Ой, Лилия, ул бит инде идеаль кеше була алмый, шулай бит. Безнең һәрберебезнең дә кимчелекләре бар дисәң дә була. Ләкин кешене яратсаң, ул синең өчен әлбәттә идеаль булачак. Шуңа күрә беренче чиратта мин аны, әлбәттә минем аңа хисләрем булса, ул миңа инде идеаль булыр дип уйлыйм. Белмим, чын ир-ат сыйфатлары булырга тиеш анда, иң мөһиме. Белдегезме, ишеттегезме, егетләр? Зәринә, әңгәмәң өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде сиңа зур уңышлар теләп калабыз. Зур рәхмәт сиңа, Лилия. Сау булыгыз.
kalacağım. Hey, yollarında tüglep kalacağım. Hey, yollarında tüglep kalacağım. Balaşağım, ömür boyu zata varacağım. Kartlığımda işik kağaşağım, leysen bulup canğa tamaşağım. Hey, leysen bulup canğa tamaşağım. Hey, leysen bulup canğa tamaşağım. Balaşağım, günlerimnin ağı qarasında, bizning canlar ömür boyu yolda, şəhər bilen ağıl arasında. Hey, şəhər bilen ağıl arasında. Hey, şəhər bilen ağıl arasında. Yügürüple yürü balaşağım. Ирке Гайны Мөхәммәтова бар нәрсәгә дә иртә өлгерү турында сөйләде. Әйтик, сәхнәгә мин 2 яшьтә 7 айда чыкканмын. Рольгә 5 яшемдә утырганмын. Ә инде аякларым педальгә тия башлагач, ягъни 11 яшьтә чып-чынлап машина йөртә башладым. Рольдә йөрергә бик яратам. Шуңа күрә бөтен машиналарым да механика коробкалы булды ди Ирке. Sağnalarım biter idi seni görüp söyleşsem. Dalla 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 yege billegim. Niye dalla niye yana iken benim yüreğim. Dalla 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 yege billegim. Niye dalla niye yana iken benim yüreğim. Ağıy dilige basma saldım kayınını saylap kına. Yanlarına varır idim hoş bulup sayrap kına. Dalla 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 ige billegim. Niye dalla niye yana iken benim yüreğim. Dalla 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 ige billegim. Niye dalla niye yana iken benim yüreğim.
Камакаев үзенең төркеме белән гастрольләргә чыгарга әзерләнә. Концерт сезонын хәйрия чараларыннан башларга булдык. Узган атнада картлар йортында хәйрия концерты куйдык. Бик җылы кабул иттеләр. Өлкәннәрнең йөзләрендә елмаю күреп, безнең дә йөрәкләр эреде, диде Арсен. Күрми торсам да, күңел сагышларга тара. Асыл кошым синең белән, якыная һаман ара. Кочак җәеп, шат елмаеп, атлыйсың син миңа таба. Нур сибәсең син дөньяга, карашыңнан гөлләр тама. Кочак җәеп, шат елмаеп, атлыйсың син миңа таба. Нур сибәсең син дөньяга, карашыңнан гөлләр тама. Карашыңнан гөлләр тама, яратуга юк шик чама. Бәгърекәем җан кисәгем, мәхәббәткә мине кама. Кочак җәеп, шат елмаеп, атлыйсың син миңа таба. Нур сибәсең син дөньяга, карашыңнан гөлләр тама. Кочак җәеп, шат елмаеп, атлыйсың син миңа таба. Нур сибәсең син дөньяга, карашыңнан гөлләр тама. Күзләремә иркем кара, учак булып сөю яна. Икәү бергә булсак кына, бәхетлеләр без дөньяда. Кочак җәеп, шат елмаеп, атлыйсың син миңа таба. Нур сибәсең син дөньяга, карашыңнан гөлләр тама. Кочак җәеп, шат елмаеп, атлыйсың син миңа таба. Нур сибәсең син дөньяга, карашыңнан гөлләр тама. Нур сибәсең син дөньяга, карашыңнан гөлләр тама. Лайыклы хитта кунакта Мәйдан каналының тугры дуслары Гүзәл Идрисова һәм Илназ Бах. Сәлам Гүзәл, сәлам Илназ. Сәлам Лилия, сәлам барлык Мәйдан телеканалын караучыларга. Барыгызга да ялкынлы кайнар сәлам. Сөйләп китегез әле, ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, менә көндә яңгыр явып тора. Балаларны иртән таратам мәктәпкә, обедтан соң җыя башлыйм, обедтан соң җыйгач тагын алам, тагын таратам. Кайсын бассейнга, кайсын спорт школага, кайсын музыкальныйга. Хәзер инде менә кичкенәсе, Аллага шөкер, теге нәрсә дип әйтәләр әле, дошкольный
Нәрсә дип әйтәләр? Мәктәпкә әзерлек Мәктәпкә мәктәбенә иде әзерлек, башлады. анда җиртәбез, шуңа күрә көн шулай үтә. Бик кызу була безнең көннәребез. Иртән шаугыр килеп торабыз, кич белән җокларга ята алмыйбыз, аннары иртән торулары авыр. Бик күңелле яшисез икән. Аллаһ шөкер. Сабантуй. Менә гаиләбезнең бер көне дип клип төшергәнсез. Чынлап та һәр көнегез шулай кызыклы һәм кызу үтәме, менә әйтеп киттегез инде. Әйе, әйтеп киттем инде бу соравызга. Көн дә шулай кызык үтә, Аллаһка шөкер шулай гына барсын. Менә шушы клипка килгәндә әйтен күп кеше сценарий әзерләй, инде режиссур ягыннан. Безнең инде ул менә шушы бер көне безне күрсәттек, ул чыннан да безнең дөрескә туры килә. Шуңа күрә без нәрсәдер уйлап та тормадык, ничек бар шулай төшердек һәм ул бик теге матур гади килеп чыкты. Димәк, клип төшерү сезнең өчен бик җиңел булган дип уйлыйм. Ә менә әйтегез әле, эшегез бик күп икән, ял эләгәме сезгә? Әгәр дә мөмкинлек булса, ял итәргә кайда барыр идегез? Ял итәргә мин гаражга чыгарыйм. Мин санаторийга бар. Үзем генә дип, үзем генә гомумән без үзебез генә бер кая ял иткәнебез юк. Безнең өчен ял ул инде балалар белән бергәләшеп. Ничәптер бу юлы үзем генә бер кая ял итәргә китәр идем. Сез бит әле менә дигән бакчачылар да белгәнемчә, нәрсәләр үстердегез? Әйдәгез, сөйләгез, уңыш ничек булды? Аллаһ шөкер. Бәрәңге бар, самый главный бәрәңге бар. Кәбестә, Тукта, суган, помидор, кыярны, бурычларны без хәзер дә ашыйбыз әле. Менә бер ярты чиләк бәрәңге тоткан идем, 5 капчык бәрәңге алдым. Әйе. Кыяр, помидорлар инде сүздә юк, әле һаман ашыйбыз әле. Җиләкләребез бик күп булды. Әле җиләкләр һаман өлгереп килә. Кайын җиләге безнең менә ремонтантный һәм кура җиләге хәзерге вакытта да әле кура җиләге сап-сары эре кура җиләге ашыйбыз без. Менә шул, бөтен куанычыбыз шул. Ә менә сезнең гаиләгез бик матур. Аллаһ шөкер. Кайсыгыз сезнең гаиләдә бәхетлерәк? Мин Дринне, мин бит үзем генә, алар дүртәү, дүрт җегет һәм мин бер үзем, Бәхетсезрәкме? эксклюзивный. Юк, мин сезнең арада бер үзем. Соң, Хатын кыз. Мин сине бик аңлыйм, миндә шундый ук хәл. Әйе, Лилия, коллега Ә килешә. менә әгәр кызыгыз туса, аңа нинди исем кушар идегез? Ул бәхет миңа насип булмады инде. Дөресен әйткәндә, бәлкем белмим, киләчәктә булырмы юкмы, мин Ходайдан сорыйм инде. Бирсә ярар иде. Мин Айгизә дип кушарым менә, Айгизә Илназовна. Әйе, без шулай килешкән идек, менә өйләнешкәндә. Әгәр дә әйтәм, малайлар туса, исемне мин кушам. Кыз туса, Илназ кушам. Менә 3 тапкыр Илназ Миңа әле- исем куша алмый калды. Теләп калам сезгә. Кыяларыгыз тормышка ашсын дип. Амин. Рәхмәт, сине дә телибез, Лилия. Сезгә бер кызыклы соравым бар. Әгәр дә сезнең турында китап язсалар, китапның исеме нинди булыр иде? Дөресен әйткәндә, ул иҗат кешесенең һәрберсенең хыялыдыр инде ул. Үзе турында китап чыгару, ул артистларның диски, кассета дигәндә DVD дисклар, концертларын чыгару, ул була торган әйбер һәм ул кирәкле әйбер. Менә китап чыкса, дөрестән дә мин белмим, Илназва һәм аның өч улы дип кушарым микән. Хатыны кая? Гүзәл синең фикер. Хатыны, белмим, ансы бит минем фикер. Синең фикер дә кирәк әлбәттә. Мин китабыма яшьнәр чакта яшьнәгез дип атарым. Әйе. Ну, дөресен әйткәндә, инде мин тегесен шаярып кына әйттем. Әгәр дә дөресен әйткәндә, бер күрешү бер гомер. Әгәр дә инде китап язарга теләүчеләр булса, китапның исемнәре әзер, дуслар. Гүзәлгә Илназга яза Яза аласыз. башлагыз. Ә менә киләчәккә нинди планнар белән яшисез? Менә иҗаттамы ул, гомумән тормышта? Киләчәккә иҗатта килгәндә инде менә Алла берсә, әниләр көненә багышланган шушы бәйрәм уңаеннан Гүзәл Идрисованың үзенең сольный концертын оештырырга, пока шушы эшләр белән, шушы иҗат ниләр юллары белән кайнап ятабыз дип әйтмеши, яңа җырлар, яңа сценарийларны эшләтү белән, чөнки Гүзәлнең без бергәләп концертлар куйган бар, ансы сүздә юк, бергәләп, бу юлы инде менә ничектер Гүзәлнең үзен генә сәхнәгә чыгарып, халык алдында үзенең теге имтиханын тапшырасы килә. Аллага тапшырып, инде бик матур концерттер булырдыр дип уйлыйм. Шундый җылы, гаиләле. Әгәр дә Мәйдан каналын караучыларында безнең иҗаттан битараф булмасалар, 28 ноябрь көнне әлбәттә без сезне көтәбез. Чолпан мәдәният сараенда. Бик матур планнар. Сезгә уңышлар теләп калам һәм инде күрүемә бик шат идем. Мәйдан тамашачылары да сөенгәндер дип уйлыйм. Безне караучыларга нинди теләкләрегез бар? Теләкләр әлбәттә инде иң изгеләре беренче чиратта менә шу илләребездәге шушы мәнфәгать, шушы бераз гына булган проблемалар онытылып, илләребезгә тынычлык кайтсын иде, улларыбыз, кызларыбызны, балаларыбызны сау-сәламәт килеш үстергә насыйп булсын инде. Әле без тынычлыкның рәхәтен һәм шушы бәхетле тормышның рәхәтен менә әле татый башладык. Ни өчен дигәндә, аңлап бетермәгәнбез, нинди рәхәт тормышта яшәгәнбез икән. Шуңа күрә менә шу рәхәт тормышыбыз алга таба дәвам итсен, илгә тынычлык килсен, теге җыр сүзләрендә эшкеле аерым кайгы түгел, илгә кайгы килмәсен. Яхшылай, мин дә зур теләгем барыгызга да сәламәтлек телим.
исән-сау булып, матур булып, бергәләшеп шушы Майдан каналы оештырган концертларда, чараларда, тапшыруларда күрешергә язсын. Шушы тапшыруны оештырган кешеләргә зур рәхмәт тәсе килә. Мәйданнан айырмасын Ходай Тәгалә. Бик зур рәхмәт теләкләрегез өчен. Күрешүләр насыйп булсын, дуслар. Рәхмәт. Чын булса гомергә бер була, син минем нәкъ шундый җан кисәк. Син минем бәхетем, бәхетле һәр көнем. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Сулаган һавадай син кирәк миңа, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк шуны бел, син кирәк һәр мизгел, мин синсез сагышлы җыр гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр вакыт, син кирәк һәр кайда, син кирәк һәр сәгать, һәр минут. Минутлар кайчакта сәгатьтәй тоелса, шул чакта син генә юк та юк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк, син кирәк, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Лилияна Газизова быел концертлар куярга дип үзенә сүз биргән булган. Ноябрь аенда Казанда һәм Башкортстанда концертларым узачак. Беләм, халкыбызга сынаулы вакытлар килде. Ләкин музыка яшәргә көч-куәт бирә, киләчәккә өметне уята. Шуңа күрә концертларны үз көчендә калдырырга булдым. Очрашуларны түземсезлек белән көтәм, диде Лилияна. Каршы барам, буйсындырып кыя ташны. Кылыч кисмәс, күзләр тимәс, гарар тотып газиз башны. Барам, барам, еллар буйлап, йөрәгемдә якты балкыш. Барам, барам,
Гөлнара Габидуллина үзенең туган көнендә Казанда концерт куячак. Гадәттә концертымны гел туган көнемдә үткәрәм. Бу инде матур традициягә әверелде. Гомер бәйрәмен яраткан тамашачым белән сәхнәдә уздырырга телим. Кем иҗатымны ярата, шул килер дип уйлыйм. Зур дулкынлану белән әзерләнәм, диде Гөлнара. Бәгыреңдә җаның туңса, көннәреңнең төсе уңса, галәмдә мин барын онытма. Яныңа дип йөгерермен, хисләреңә түгелермен, сагышларга гына юлыкма. Җылытырмын, юатырмын, ихлас янып яратырмын, сөеп туймас кешем сине генә. Язмышлардан сұрап көтіп, мәңгі ярату үшін мені генә. Йылдызларың сүрілсә дә, қара бұлыт күрінсә дә, аяқтысын бергә эзеләрбез. Шәмнәреңә ут кабызып, өметіңә нур тамызып, bir uşaqda yanıb küyərbiz. Yılıtırman, yuatırman, ihlas yanıb yaratırman, söyüb duymaz kişim seni gene. Көңелеңə қояш іліп, yazmışlardan sorab kütüb, мәңгі yaratuşun meni gene. Titrəndirsə yaşəvlərin, sızlandırsa kükrəvlərin, min бар жерdə canım unutma. Aşığam min sinin yanğa, düşlərimni yalğab danğa, yaşəvlərdən gənə suluqma. Yılıtırman, yuatırman, ihlas yanıb yaratırman, söyüb duymaz kişim seni gənə. Көңелеңә кояш іліп, yazmışlardan sorab kütüb, мәңгі yaratuşun meni gene. Көңелеңә кояш іліп, yazmışlardan sorab kütüb, мәңгі yaratuşun meni gene. Мәңгі yaratuşun meni gene. Гөлнара Мулланурова җырчы гына түгел, актриса да әле. Бик тиздән Камал театры сәхнәсендә Казан бию ансамбле һәм Казан шәһәр филармониясе артистлары Зәңгәр шәл музыкаль спектаклен тәкъдим итәчәк. Мин анда Заһира ролен башкарам, диде Гөлнара. Афәрин, уңышлар телибез сиңа. Таулар күшәр урынынан, бик-бик теләсәң күзләреңне йомда телә, йөрәгеңне ачып синнән булмас диюшегә. Бер дә карама, алга гына карап атла, сиңа юллар ачып. Хыялым, шынга ашарсыңмы, җилгә очарсыңмы хыялым, калдырма мине хыялым. Акылдан яздырып бик якын булырсыңмы хыялым, сынама мине. Син хыялый алай булмай,
кайтып татыр Татлы төшеңнән тормыш хыяллардан тормый Уян дисәләр белмә ишетмә тыңлама Ыялма хисеңнән Хыялым Шынга ашарсыңмы җилгә очарсыңмы хыялым Калдырма мине хыялым Акылдан яздырып бик якын булырсыңмы хыялым Сынама мине Син күтәрмен күңелемнең Бер пышмагында синең татлы тышың булып Һәр төн кергәне бер кайчанда уйларымдан Җибәрмәм сине җибәрмәм хыялым Өнемдә күргәнчә хыялым Шынга ашарсыңмы җилгә очарсыңмы хыялым Калдырма мине хыялым Акылдан яздырып бик якын булырсыңмы хыялым Сынама мине хыялым Шынга ашарсыңмы җилгә очарсыңмы хыялым Калдырма мине хыялым Акылдан яздырып бик якын булырсыңмы хыялым Сынама мине Ашарсыңмы хыялым Калдырма мине Хит парадны яшь башкаручы кызыбыз Милада дәвам итә. Милада, сирәк исем. Бу хакта ул үзе былай ди. Милада мөләем, ягымлы дигәнне аңлата. Мин туганчы ук әнием бу исемне ишетеп, кагаз битенә язып куйган да оныткан. Аннан соң кыз бала туганын белгәч, кулына теге кагаз эләккән. Шулай итеп, мин Милада булганмын, диде ул. Күңелдә
Безгә бирелгән вакыт күз ачып йомганчы узды да китте. Һәр кайсыгызга иминлек телим, дуслар. Мәйдан каналын карагыз, чөнки җыр юата, сагышны баса, күңелгә җиңеллек һәм көч бирә. Күкләребез һәр чак аяз булсын дигән теләктә мин, Лилия Хәйруллина, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам.